Заһирә Гомәрова, Көз җитте, көз җитте, килде суык, чаналар китте шуып. Суык бабай балаларны урамнан кертте куып. Төшенмим менә шуңа, ник суыкта кул туңа, ничек ул өйгә керә, ишекне ничек күрә? Ярыклардан да өрә, әллә ул да туңамы, түргә уза шуңамы? Ә без аны кертмибез, үз юлыңа кит, дибез. Тәрәзәләрне биклибез, тартыша, китми һич тә, көндез дә, төн дә, кич тә. Кар бураны тузгыта, әй җилләрен сызгырта. Бүре кебек улата, өй түбәсе калаен төн буе шакылдата. Кыш бабай, Суык бабай, Куркытма безне алай, без инде үскән малай. Линар Шаев, Чаңгы чана шуарчак. Чаңгы чана шуарчак, Бөтен тире Гел ап-ак, инҗедәй кар сипкәли, Ал битемнән иркәли, Җиле дә юк, тын җиһан. Табигатьтә кыш ишхан, Үз сүзе сүз патшаның, Кары калын бакчаның. Тау иеп, чана шуып, Бер-беребезне куып, Мәш киләбез көн буе, Әйтерсең лә җен туе. Кыш ич елга бер генә, ди күрше кыз гел генә. Җәй көне кар да булмый, җирдән чана да шумый. Уйныйбыз тәмам белеп, ни файда өйгә кереп. Кып-кызыл безнең йөзләр, сөенә, көлә күзләр. Ак кош, Роберт Миннуллин. Яратам мин ак-пак төсне, Бөтен дөнья ак-пак төсле. Куяннар да ак тун кигән, Каеннар да ак туннан. Бүреккә дә, керфеккә дә, Борынга да ак кунган. Шундый якты, шундый нурлы, Бөтен дөнья ак кына. Ак-пак була белә шулай Безнең туган як кына. Салкын саф һава, йомшак кар ява, Урамда чыксаң, битләр кызара. Кар бит бөртекләре өстенә куна, Үзләре матур һәм йомшак була. Зәки Нури Кар яуган. Тәрәзәгә күз салдым, Тордым да бүген иртән. Күргәч, аптырап калдым, Җирне кем ап-ак иткән? Урамда нишләгәннәр? Әллә он сипкәннәрме, әллә зур мичкәләрдән бик күп сөт түккәннәрме? Бөтен җирдә ак юрган. Белдем, белдем, кар яуган. Эй, шап булган, шап булган, Без шуарбыз таулардан. Земфира Исламова Тәрәздәге рәсем. Сәфәр чыгып киттем әле Тәрәздәге урманга. Анда чыршы, наратлар Уралганнар буранга. Куян, төлке эзе калган Ак кар иемнәрендә. Боз агачлар бигерәк матур Бесле киемнәрендә. Сез дә карагыз әле, Челтәрләнгән, чигелгән. Кышкы яфраклар әнә пыялага сибелгән. Шундый оста кем ясаган? Тәрәзәмә сурәтне матур чыкмый, тырышсам да, үземнекен күрсәтмим. Кызык булды Зәкия Туфайлова. Өч яшьлек Дәмирә булса да чанада тартырга бик җиңел, Наил шәп чаба ала. Кинәт, кинәт артына борылып караса, сеңлесе чанада юк икән лабаса. Абыйсы Наил дә тотынды көлергә. Бер кызык булды дип әнигә сөйләргә. Чанадан егылып ак карга чумган ул. Елап та тормаган, сикереп торган ул. Дамирә үзе шат, өсте ак, башы ак. Әйтерсең, кечкенә ак аю булган ул. Тәгәрәтеп ак карны ясадык кар бабайны. Койдык кишердән борын, ясадык ике кулын. Күзләре кара күмер, дидек син, урам себер. Зур себерке тоттырдык, кәләшеп карап тордык. Бүген иртән көн җепшеткән, кар явып үргән иде. Без малайлар мондый көнне зарыгып көткән идек. Йөгереп чыктык урамга, кар аташып уйнадык. И уйнадык, и уйнадык. Тик барыбер туймадык. Әйдә! диде шунда кемдер. Кар бабай ясыйк бергә. Вил чапты кишер алырга, Нил йөгерде күмергә. Ә, дигәнче үсте бабай. Үзебездән дә биек. Эчкә сыймый шатлыгыбыз, Киттек тирәли биеп. Күмер күзләр янып тора. Тап-таман чиләк бүрек, Кар бабабыз җанлы кебек, Китеп бармасын берүк. Ява калау, яна калау, Лобит Миннуллин. Ява калау, яна калау, Кышның ак гөлләре. Якты булсын, ап-ак булсын, Илемнең көннәре. Ишетелеп торсын җилдән, Балалар көлгәне. Ява калау, яна калау, Ак гомер юллары. Дәвам итсен гомер буе тынычлык еллары, Яңгырасын җир өстендә тынычлык җырлары. Рәфис Корбан. Сәлам, Кыш бабай. Кыш бабай, Кыш бабай, исән-сау килдеңме? Син бездә Яңа ел икәнне белдеңме? Белдеңме син безнең сагынып көткәнне? Үзең дә көттең Яңа ел җиткәнне. Без көттек бик күптән, Яңа ел килә дип. Сиңа дип сөйләргә шигырьләр өйрәндек. Кулга кул тотынышып, ясыйк әйдә түгәрәк. Әйдә кил, Кыш бабай, әйләник бергәләп. Яңа ел сиңа сөенеч китерсен. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Карны кем ясый? Зинурова. Кар яуганны карап тордым тәрәзәдән бер көнне. Ап-ак уза, бизәкләре йолдыз кебек. Күр инде! Кем соң аны ясый икән? Кем суып тора икән? Ничек куллары туңмый да, каян кар җитә икән? Җилләрен кая саклыйлар? Кышын гына аудыгач, сорауларым күп, җавабын табармын мин, зур булгач.